Hayırlı kеш, siz Müslüm тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Бу атнада районда язгы кырышларына багышланган зона семинар киңәшмәсе үтте. Киңәшмәшендә Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Илдус Габдрахманов, министрлык белгечләре һәм авыл хуҗалыгы белән бәйле предприятиеләр вәкилләре катнашты. Чарага республиканың көньяк-көнчыгыш зонасыннан 15 районның авыл хуҗалыгы формированиеләре җитәкчеләре һәм белгечләре чакырылган иде. Теманың дәвамы хәбәрчеләребез репортажында. Авыл хуҗалыгы тармагы өчен стандарт еллар юк. Быел да яз шактый соңарып килә. Бу икенчеләрдән агрочараларны мөмкин кадәр кыска срокта үткәрүне таләп итәчәк. Өстәвенә икмәк бәяләренең түбән булуы, сөткә хакларының кискен төшүе аграрийларны катлаулы икътисади хәлдә калдырды. Республика хөкүмәте авыл хуҗалыгы товар җитештерүчеләрен ярдәменнән ташламый анысы. Көзге чәчүгә минераль ашламалар сату булу өчен республика бюджетыннан 1 миллиард бирелгән иде. Хуҗалык проектына шулай зур ярдәм. Аннан соң федераль һәм Татарстан бюджетыннан безнең по гектарга бирелә торган ярдәм. Алар да инде хуҗалыкларга январь-февраль айларында барып җитте. Менә хәзер әле шушы атна ахырларына яңадан хуҗалыклар миллиард 800 мең доллар республика буенча һәрбер хуҗалыкка уртача һәрбер гектар сөрүлек җирләрне 600 сум исәбеннән шулай хуҗалыкларга өстәмә ярдәм киләчәк. Белгечләр катлаулы икътисади шартларда аз чыгымнар кулланып, тармакның экономик нәтиҗәлелеген арттыру юлларын күрсәтте. Бүген җитештерүдә фәнни нигезләнгән технологияларга өстенлек бирелә. Җирнең уңдырышлылыгын арттырыйм дисәң дә, игеннәрне авырулардан һәм корткычлардан саклыйм дисәң дә, фәнгә мөрәҗәгать итү, белгечләр белән кулга-кул тотынып эшләү сорала. Уҗым культуралар яхшы гына кыслады. Шикәр күләмен һәрвакыт тикшереп тордылар Müslüm районында апкилек хуҗалыкларыннан тоже. Соңгы вакытта безнең инде менә Müslüm районында соңгы елларда яшел туфракның мәйданы күбәю әзрәк кенә борчый. Шуның өчен хуҗалыклардан алып килеп, проектлар белән соңгы көннәрдә эшләдек. Семинар киңәшмәдә катнашучылар бик күп яңалык алды. Шунысы игътибарга лаек, чыгыш ясаучылар барлык яңалыкларны да игенчелектә алдынгы алымнарны актив кулланучы хуҗалыкларның эш тәҗрибәсендә күрсәтте. Башкаларны да үзләре белән хезмәттәшлек итәргә чакырды. Фермер хуҗалыгы Абзалов нигезендә орлыкчылык хуҗалыгы төзелде. Һәм бик дәвамлы һәм бик нәтиҗәле эш башкарыла. Ул бу хуҗалык безнең республиканың бик күп төбәкләрендә урнашкан фәнни тәҗрибә институтларыннан югары категорияле орлык ала һәм үз җирлегендә моны үстерә һәм Müslüm районының хуҗалыкларына таратып бик яхшы изге эш эшли. Бу семинарларның файдасы һәр вакытта да бар. Потому что без күп вакытта үзебезнең нидә кайныйбыз, үзебезнең Казанда кайныйбыз, күп яңалыкларны белмибез. Наука булгачтан без можем регулировать урожайность. Наукасыз ансыз берничек тә эшләп булмый. Әлфинур Ногманова, Айгөл Шыгаепова, Müslüm телевидениесе. Районыбызның авыл хуҗалыгы формированиеларында язгы кырышлары башланып китте. Хуҗалыкларда уҗымнарны тукландыру бара. Бу эшкә беренче ярдәм булып Туган як агрофирмасы кириште. Бүгенге көндә агрофирмада уҗым басуларын тукландыру эше алып барыла. Тукландыру буенча бер бригада эшли. Агрофирмада көзге культуралар 3500 гектар мәйданда чәчелгән. Мәлләтамак бүлекчәсендә уҗымнарны тукландыру инде төгәлләнде. Безнең көзге культуралар 3500 гектарда чәчелгән иде. Кышын бик әйбәт кенә кышлап чыктылар. Без анда кыш дәвамында тикшереп үзенең кышка чыкканын тикшердек. Агрофирмада язгы чәчүгә әзерлек эшләре дә алып барыла. Барлык техника һәм тагылма кораллар әзерлек сызыгына куелган. Шулай ук орлыкларны инкрустацияләү эше дә дәвам итә. Язгы кыр эшләренә Туган як агрофирмасы ныклап әзерләнеп керә. Безнең семинарларыбыз артык итеп күзләнеп салынган иде. Кыш дәвамында без семинарларны яңарту максатыннан язгы быдай алып кайттык, 100 тонна илита борчак алып кайттык. Туган яклылар белән бергә Намус агрофирмасы Авыз Müslüm компаниясында да шундый ук эшләр дәвам итә. Гомумән районыбызда эшләп килүче авыл хуҗалыгының барлык төрә формированиелары бүген ел уңышын салу өчен тырыш хезмәтләрен куялар. Бүгенге көндә язгы кыр эшләренә старт бирелде. Уҗым культураларны тукландыруга кирештеләр. Безнең беренчеләрдән булып район буенча 5 апрель көнне Намус агрофирмасы үзенең басуларында Туман 2 агрегаты белән 2 берәмлек Туман 2 агрегаты белән ашлама кертүгә кереште.
Алар бүгүнкү күнгө 1000 гектарны эшләп өлгөрдүләр уже. Менә бүген Туган Як агрофирмасы шушы укышында киреште. Язның бер көне ел туйдыра дигән әйтемне искә төшерергә вакыт җитте. Шуңа күрә дә бүген авыл хуҗалыгы тармагында кызу эш кайный. Бүген карасына башын калкыткан уҗымнар да, җир ана куйнына салыначак орлыклар да мул уңыш бирерләр дигән ышанычта калабыз. Фәридә Гантинова, Ойгыш Гаипова, Мөслим телевидениесе. Ел башыннан җирлегебездә оешкан Август Мөслим компаниясе быел беренче хезмәт елын башлап җибәрде. Әлеге компания беренче сезон язгы кыр эшләренә аяк атлады. Алдагы репортажыбыз Август Мөслим компаниясе базасыннан әзерләнде. Компанияның әзерлеге һәм эшчәнлеге белән танышырга муниципаль район башлыгы Рамил Муллин килде. Ул компанияның техник паркы белән якыннан танышты, андагы эш барышын карады. Яңа Август Мөслим компаниясынан да өметләребез зурны баглыйбыз. Чөнки бу инде безнең нәрсәгә әйтсәң дә иң күп җир бәйли торган оешма була торган була. 30 меңгә якын җирләре була. Яңа безнең чәчү комплекслары бу Канададан кайткан Парго системасы һәм Германиядән кайткан класс тракторлары. Булар өчен анда инде югары күрсәткечләр белән югары эш сыйфатын күрсәтер дип уйлыйм. Бүгенге көндә техника паркында яңа кайткан тагылма коралларны җыю һәм көйләү эшләре алып барыла. Чәчүдә 8 чәчү комплексы эшләячәк. Моның өчен Ксерион, Аксион тракторлары, Амазона чәчкечләре кайтарылган. Ягулык майлау материалларына да инде бүгеннән үк килешү төзеп куелган. 8 чәчү комплексы була безнең чәчү. Шуларның 6-сы зерновой технологиялар буенча була, 2-се техник культуралар буенча булачак инде безнең. Кайтты шулай безнең буенча жаңалык безнең җирлектә куллана торган менә бу Барго чәчкечләре. Безнең яклар өчен жаңалык инде менә булар факта бүгенге көндә аның үзенең функциясы буенча ул междурядка дополнительно ошлама кертә. Район башлыгы районда башланып киткән язгы кыр эшләренә карата да үзенең уңай фикерләрен җиткерде. Техниканы әзерләү буенча чыннан да быел искиткеч күп эшләнде. Тулай әйткәндә район буенча шул азакынча 3 ел эчендә бик күп инвестициялар эшләнде. Авыл хуҗалыгы подразделениесе ел элек үз эшен башлаган Намус агрофирмасы 700 миллионга якын инвестиция ясап инде Америка технологиясын кертеп бик матур эшләрне эшләде. Былтыр менә безнең Туган Як агрофирмасы бик күп техника алды. Почти 160 миллионлык техника алып, Тулайым үзенең шушы техник базасын ныгытты. Бүген авыл хуҗалыгы тармагында эшләүче һәр кеше әлегә мөһим чорның җаваплылыгын тоеп эшли. Бик тиздән басулар тракторлар гөрелтүсенә, анда хезмәт куючы игенче механизаторларның шат авазларына күмелер. Табигать шартлары уңай килеп, чәчү эшләрен дә иң кыска срокларда башкарып чыгарга насыйп итсен. Фәридә Гантинова, Ойгыш Гаипова, Мөслим телевидениесе. Узган атнада районда авыл хуҗалыгы формированиеларының язгы кыр эшләренә әзерлеген тикшерү буенча Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы инженер-техник бүлегенең әйдәүче киңәшчесе Илнур Гарипов җитәкчелегендә комиссия эшләде. Бу хакта тулырак хәбәрчеләребез репортажында. Белгечләр агрофирмаларның һәм крестьян фермер хуҗалыкларының машина трактор паркын кыр эшләренә катнашачак техниканың әзерлеген карады. Башка еллардан аермалы буларак агрофирмалар ресурс саклауга корылган егәрле техникалар сатып алган. Узган ел техник коралланыш буенча Намус агрофирмасы үрнәк күрсәткән иде. Быел Туган Як, Август Мөслим агрофирмалары һәм Исламов крестьян фермер хуҗалыгы машина трактор паркын куәтле тракторлар, чәчү комплекслары белән тулыландырды. Техас моторлар үтә бит инде һәрбер техника елга бер тапкыр үтәргә тиеш алар. Бүгенге көнне менә срогы җитеп үтмичә калган техникалар бармак белән генә санарлык. Аларга таныклык бирелмәде Техас мотор үткәнлеккә. Менә шушы көннәрдә яңадан өстәмә без карап чыктык. Шушы көннәрдә алар алачак инде шушы таныклыкларын. Комиссия членнары орлык хуҗалыгына минераль ашламалар белән тәэмин ителешкә дә бәя бирде. Иң күп бал җыйган Туган Як һәм Намус агрофирмалары беренче урынга лаек булды. Икенче урында Исламов, өченчедә Әюпов крестьян фермер хуҗалыгы. Белгечләр кече фермер хуҗалыкларының да мөһим кампанияга җитди әзерләнүен билгеләп үтте. Тулайым районның язгы кыр эшләренә әзерлеге югары бәяләнде. Әзерлек яхшы бара. Бүтән районнар белән караганда, менә мин булдым Минзәлә. Актанышта техникалар чагыштырмасы яңа, күп хуҗалыкларда яңа техника алганнар. Искеләрен ремонт буенча тоже яхшы. Әлфинур Ногманова, Ойгыш Гаипова, Мөслим телевидениесе. Республикада ел сайын 1 апрельдән 1 июньгә кадәр территорияларны чистарту буенча санитар экологик экойлык үткәрелә.
Оның кысаларында әйләнә тирәне чистарту, төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча шактый күләмле эшләр башкарыла. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Ел сайын республикабызда язгы чорда чисталык 2 айлыгы уза. Мөслим җирлегендә яшәүчеләр әлеге акцияга җаваплылык тоеп карыйлар. Бигрәк тә оешма предприятиелар. Туган як музее, район үзәк китапханәсе, чисталык сагында торучы үрнәк учреждениелар рәтендә. Мөслимебездә чисталык айлыгы башланып китте. Шул сәбәпле һәрбер организация үз территориясын чистарту белән мәшгуль. Без дә алардан калышмыйбыз. Менә бүген бергәләп коллектив белән без дә каратырга чыктык. Без класс белән мәктәп ишек алдын җыштырырга чыктык. Брусчаткаларны себердек, шүпләр җыштыргаладык. Язга әзерләнәбез инде. Менә яз җиткәндә бөтен кеше үзенең яшәгән җирен матурлый, чистарта. Менә без дә үзебезнең класс белән җыштырырга чыктык, җыштырдык, шүпләрне тутырдык, шүпче пакетларына. Оешмаларның барысы да әмәгә чыктылар. Без дә шул нидән файдаланып инде форсаттан үзебез дә китапханәчеләребез белән шушы нигә чыктык. Өмәгә язны барыбыз да матур итеп каршы алсак ярар иде. Әлеге акциядә һәр мөслимле актив катнашсын. Йорт тирәләрен, капка төпләрен, гаилә өмәләре ясап, тәртипләп торсыннар иде. Мөслимебезнең матурлыгы да, киләчәге дә аның үз кешеләре кулында бит. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. 13 апрель көнне Мөслим матбугат үзәге кунаклар кабул итте. Бу көнне Тукай, Октаныш һәм Мөслим районнарының информация редакция үзәкләре хезмәткәрләре очрашты. Очрашу үзара тәҗрибә уртаклашу формасында мастер-класс укулар белән үрелеп барды. Журналист үз өстендә һәр вакыт эшләргә тиеш, шулай булмаса ул камиллеккә ирешә алмый. Яза каләм чарлана дисәләр дә, заманның киң кырлы мәгълүмат технологияларыннан башка чарланган каләм белән дә еракка китеп булмый. Интернет белән дөрес итеп куллану, социаль челтәрләрдә эшләргә өйрәнү, яңалыкларны халыкка тапшыру зур төгәллек таләп итә. Данил Сәфәров уздырган укуларда нәкъ менә матбугат үзәгенең рәсми сайтларын куллануны үстерү, журналистларны социаль челтәрләрдә эшләргә өйрәтү һәм әлеге челтәрләр белән кулланучылар санын арттыру астында узды. Журналистлар әлеге мастер-классларда үзләренә шактый файдалы мәгълүматлар туплады. Бәлки аның менә шушылай әзгән аудиторияда үткәрелүе үзенә аерым отышлыдыр. Ни өчен дисәң дә, проблемаларны, фикерләрне уртага салып сөйләшү мөмкинлеге тудырылды. Һәм инде әлбәттә алга таба эшләү юнәлешендә бер калып барлыкка килтерелеп, менә шушы калыпка нигезләнеп эшләргә җирлек тудырылды. Мөслимгә күрше районнардан кунаклар еш килеп тора. Җирлегебезнең төзеклегенә сакланып та көнләшеп тә карыйлар. Танылган журналист Россия һәм Татарстан журналистлары союзы әгъзасы, Матбугат.ру, Татпресс.ру сайтлары мөхәррире Данил Сәфәровның Мөслимгә тәүге мәртәбә килүе иде. Районыбызның матурлыгына ул да гаҗәпләнүен һәм соклануын белдерде. Мөслимгә килеп керүгә шунсы игътибарга җәлеп итте. Бар җир чиста, бар җир матур. Миңа теге автомобиль йөртүче буларак бигрәк тә юлларның төзек булуы бик ошады. Һәм инде теге кайбер әйберләрдән хәтта шаккатты. Мәсәлән, урам исемнәре аерым баганаларда куелган матур итеп, ниндидер бер чит илдәге шәһәргә килеп кергән шикелле булдым. Мондай очрашулар һәм укулар киләчәктә дә булыр дип ышанабыз. Күрше районнарыбыз белән үзара аңлашып, кирәк булганда киңәшләшеп тә эшләү ике як өчендә файдага гына булачак. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. 17 апрель көнне Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан әти-әниләр бердәм дәүләт имтиханы тапшыру акциясе оештырылды. Әлеге чарадан безнең районда читтә калмады. Бу хакта тулырак коллегабыз Гөлнара Хатбуллина репортажында. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе базасында ата-аналар һәм район җитәкчеләре татар теленнән имтихан тапшырды. Акциянең максаты ата-аналарга бердәм дәүләт имтиханнары тапшыру үзенчәлекләре турында мәгълүмат бирү. Бүген без Татарстан Республикасы Президенты һәм Мәгариф министрлыгы игълан иткән бердәм дәүләт имтиханнарын татар телендә бирү акциясына кушылдык. Һәм шушы акциядә үзебезнең көчебезне сынарга булдык. Шуңа күрә бу акцияга без теләп катнашабыз. Шуңа күрә балаларыбызга да алдагы имтиханнарында телибез уңышлар. Мен үземнең инде татар баласы булу белән чиксез горурланам. Һәм инде татар телен үстерүгә, татар милли рухында тәрбияләүгә мин бөтен гомремне багышладым. Һәм инде бүгенгесе көнне менә ата әти-әниләр өчен бердәм дәүләт имтиханнары тапшыру акциясына мин дә теләп кушылам.
Aksiyada 16 ota-ana һәм җитәкче катнашты. Биремнәрне эшләү өчен аларга 210 минут вакыт бирелде. Беренче 30 сорау тест биремнәре, икенче өлештә катлаулырак сораулар, өченче өлештә инша булды. Имтиханда 3 төрле юнәлештәге безнең әтиәниләр катнашалар. Беренчесе аның татар телен камил белгән, алар 21 код белән эшлиләр. Икенчеләре аның база дәрәҗәсендә белүчеләр, алар ягъни рус мәктәпләрен бетергән 22 код белән эшлиләр. Һәм инде татар телен гомумән белмәгән башка милләттән булган әтиәниләр һәм җитәкчеләр. Эшләрне махсус эксперт комиссиясе тикшерде. Нәтиҗәләр имтиханда катнашучыларның һәрберсенә үзенә генә әйтелде. Ата-аналар үзләрен сынап карадылар. Район укучылары да бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырыр дип ышанып калабыз. Гөлнара Хатбуллина, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. 12 апрельдә елда космонавтика көне билгеләп үтелә. Төгәл 57 ел элек дөньяда беренче буларак бортына Юрий Гагарин утырган Восток космик корабле җир тирәли орбитага чыгарылды. 1961 елның 12 апреле кешелек тарихына мәңгелеккә кереп калды. Язгы иртәдә җир йөзенең беренче космонавты, Советлар Союзы гражданины Юрий Гагарин Восток космик корабле белән галәмне иңләде. Беренче космик очыш 108 минут дәвам итте. Бу көн турында халык нинди фикердә? Яшьләр, балалар Юрий Гагарин турында беләме? Аны билгеләп үтәләр, обязательно ул көнгә обязательно теге дәрескә әзерләнеп киләләр инде космонавтика көненә карата инде кемдер менә газеттан укыпмы или башка төрле информация ул вакытта телевизор бик юк инде без беләк. Бүген 12 апрель Юрий Гагаринның космоска чыккан көне. Без ул көнне белергә тиеш. Безгә мәктәптә аның турында бик күп мәгълүматлар сөйләделәр. Безгә бик нык горурланып укытучылар сөйлиләр иде. Безнең именно Советлар Союзыннан беренче булып галәмгә Юрий Гагарин чыккан дип. Аңарчы белка белән стрелка чыкканнар, әйбәт кенә уңышлы кайтканнар, аннан соң кешене җибәргән булганнар инде. Беренче булып космосны иңләгән безнең Юрий Гагарин. Һәм как раз шул көнне минем дустым Азалиның да туган көне, ул шундый ук Юрий Гагарин сыман максатчан һәм нык тырыш. 12 апрель яз бәйрәме, яз уртасы һәм ул космонавтика көне. Элек мәктәпләрдә бу көнне бик матур итеп билгеләп үтә идек. Минемчә хәзердә мәктәпләрдә бу дата игътибарсыз калмыйдыр дип уйлыйм. Юрий Гагарин космоска чыккан. Без аның турында күп беләбез. Бүген космонавтик көне 12 апрель. Без шундый әйберләргә сабап килдек. Апалар безгә өйрәтте. Космоска кешенең беренче очуы ясалган көн тарихта мәңгегә уелыр. Өлкән буын беренче космонавт исемен беркайчан да онытмас. Елдан-ел космик очышларының фәнни программасы киңәя һәм байый барган заманда илебезнең данлыклы улы Юрий Гагарин турында бүгенге буын да онытмасын иде. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Район үзәк китапханәсендә үзәк китапхана хезмәткәрләре һәм районның иҗтимагый советы белән берлектә Буыннар берлеге проекты кысаларында табигать шифасы дип исемләнгән очрашу узды. Очрашудан хәбәрчеләребез репортажын карагыз. Әлеге чара чисталык икәйлеге уңайыннан һәм туган як табигаты белән якыннан танышу максатыннан оештырылды. Очрашуда район үзәгенең актив ветераннары һәм Абдулла Тукай исемендәге мәктәп укучылары катнашты. Очрашуны ачып, район иҗтимагый советы рәисе Марак Юсупов шифалы үләннәрнең давасы, урманнар һәм анда үсүче дары үләннәре хакында сөйләде. Уйлаштык та без буыннар очрашу дигәнне без бик күп очрашабыз соң вакытта. Очрашкан сайын буыннар очрашу дип атамаска булдык. Буыннар берлеге дип үзгәртсәк клубның исемен каршы килмисезме? Чынлап буыннар берлеге ул, чөнки без өлкән яшьтәгеләр белән үзебезнең тәҗрибәне уртаклашабыз. Районыбызның танылган үләннәр җыю ustaсы, үзенең үлән шәйләре, каклары, тызланган гөмбәләре белән күпләрнең сыйдаучы Бәхиҗә Баһаованың чыгышы һәркемдә кызыксыну уятты. Бәхиҗә апа иртә яздан башлап кышкы салкыннар башланганчы урман кырлардан кайтып кермәй. Очрашуда да ул үләннәрнең шифалары, аларның җыю вакытын тәфсилләп аңлатты. Менә шушыннан алып, язам да мин кайчан җыярга һәм нәрсәгә яраклы. Аннан соң инде минем эшем башлана. Менә иртә яздан иң беренче шул була. Ondan sonra indi менә шушындай ниләрне, этикеткаларны yazıp bastırıp koyam. Менә бу ниләргә, үләннәргә.
Катнашучылар да үләннәрне өйдә еш кулланулары хакындагы фикерләрен җиткерделәр. Дөрес туклануның да сәламәтлек өчен файдалы булуын әйттеләр. Мин дә Бәхүҗ апа кебек үләннәр җыям. Минем ул апам дисәм дә була инде. Без аның белән урманнарда бергә чыгабыз, шулай карыйбыз. Үләннәрне әниләр белән чыгабыз. Бик нык яратып аның шәйләрен эчәбез. Андыз үстерәбез, мәтрүшкәләр бар. Гомумән даруларга караганда дару үләннәре белән файдалану күбрәк дип безнең якларда үсә торган үләннәрне үзебезнең бакчада үстереп файдалану ягында торабыз. Йөрәк кан тамыры авыруларын дәвалый торган нинди үләннәр кирәк? Мин кайтарттым әле Тамбовтан, әле Сибир ягыннан, нидән элек бит инде анда ниләр юк, һәм теге үземнең бакчада үстерергә тырыштым. Һәм бакчада минем үземнең ширгә кирәкле булган бүтән төр үләннәр дә бар. Шуннан да әйләнә тирәбез. Табигатыбыз шифалы үләннәргә бик бай. Шамасын белеп кулланганда аларның һәр кайсы мең ширгә дәва. Шуңа күрә дә саклык табигатыбызны анап ширатмыйк. Сәламәтлек үзе табигатыбыздан башлана. Фәридә Гайнтинова, Ойгы Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә бу уку елыннан күбрәк техника юнәлештәге замана таләпләренә туры килә торган берләшмәләр эшли башлады. Алар арасында цифрлы фото һәм видео берләшмәсе балаларда зур кызыксыну уятты. Балаларның мультфильм ясау процессы белән без дә танышып кайттык. Цифрлы фото һәм видео түгәрәгендә шөгыльләнүчеләр пейзаж, портретлар төшерү серләренә төшенәләр. Фон ничек булырга, яктылык кайдан төшәргә тиеш. Көннең кайсы вакытында фотоаппаратны нинди программага куярга кирәк. Булар хакында беренче мәгълүматларны балалар әлеге берләшмәдә ала. Безнең бу түгәрәккә инде фото-видео студия дип атала. 10-11-12 яшьлек балалар йөри инде. Бик теләп йөриләр, чөнки әле мондый түгәрәкнең бик булганы юк. Анда инде алар фото-сурәтләр ясарга, видеолар ясарга, төшерергә, башта монтажларга өйрәнәләр. Минем фотограф базы килә. Мин әзерләнәм. Төшерергә, видео төшерергә. Без дуслар белән ярашат төшәбез, мультиклар төшәбез. Төшерелгән фотосурәтләрне компьютерга кертеп, программа кысаларында дөрес монтажларга да өйрәнәләр. Шушында ук видеокамера белән эшләү мөмкинлеге дә бар. Балалар өчен иң кызыгы ел дәвамында оештырылган бәйгеләрдә кыска метражлы кинолар һәм мультфильмнар белән катнашу. Дөрес булсын өчен төшергәндә бер яктан гына төшерергә кирәк, соңыннан монтаж ясала һәм сүзләр яздырабыз. Әле яралышлар төшерергә булдык. Үзебезнең мәктәп тормышы турында. Мин дусларым белән фото-видео түгәрәгенә йөрим. Без анда бик күңелле, без анда мультиклар һәм бүтән әйберләр төшерәбез. Без алар белән үзебез сценарийлар төзеп, мультиклар ясарга өйрәнәбез. Хәзер инде быел алар бик кызыксындылар, яралаш төшерәселәре килеп. Беренче яралашны төшереп карадык, яңадан инде килеп чыкса күрсәтербез киләчәктә дә. Һәм инде башка балаларны да чакырып калам. Мультфильмнар ясаганда балалар әкият геройларын пластилиннан үзләре ясыйлар. Кем белә, бәлкем шушы балалар киләчәктә режиссерлар, танылган артистлар да булып китәр. Вакыт үзе күрсәтер. Лилия Шәймиева, Ойгы Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә яшь инспекторларның имен көпчәк район конкурсы узды. Анда 15 команда катнашты. ЮИТ отрядлары 4 төрле ярышта үзләренең белемнәрен һәм осталыкларын сынады. Нәтиҗәдә 15 команда арасыннан Мөслим урта мәктәбе командасы иң булып калды. Мөслим урта мәктәбе базасында уздырылган бәйгедә катнашучылар велосипедта төрле каршылыклар аша йөрү, юл кагыйдәләрен төгәл үтәү, төрле очракларда беренче ярдәм күрсәтү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү бәйгеләрендә көч сынашты. Балалар үзләренең иминлекләрен саклау өстендә һәрвакыт эшлибез. Билетлар эшлибез һәм балаларга мин теләр идем җәйге каникул вакытында велосипедларда үзләренең иминлекләрен, сәламәтлекләрен саклап, җәйге каникулны уңышлы гына үткәрергә. Җәй көне без велосипедка утырачакбыз. Велосипедта йөргән кеше юл йөрү кагыйдәләрен белергә тиеш. Юл йөрү кагыйдәләре безгә кирәк. Җәяү йөрүчеләргә һәм машиналарга. Әлеге конкурста мин беренче тапкыр катнашам, миңа бик ошый. Беренче медицина ярдәмен күрсәтү осталыгы буенча Мөслим урта мәктәбеннән Азалия Вәлиева, лицейдан Мәдинә Мирзаханова, гимназиядан Рәзилә Ахуновага тиңнәр булмады. Велосипедта йөрү конкурсында гимназиядан Рөстәм Гарайханов, Мөслим урта мәктәбеннән Әмир Каюмов, Зөлфия Хафизова, лицейдан Мәдинә Мирзаханова, Рәзил Нуруллин, югары табыннан Аделина Идиатуллиналар иң оста велосипедта йөрүчеләр дип табылды. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү бәйгесендә лицейдан Рәзил Нуруллин, гимназиядан Рөстәм Гарайханов, Тойгылды мәктәбеннән Фирза Әхмәтҗанов иң-иңнәр дип табылды. Мөслим районында имин көпчәк конкурсы быелдагын
бик оешкан төстә үтте. Мөслим районы мәктәпләре бик актив катнаштылар. Барлыгы 15 коллектив килгән иде. Мондай бәйгеләрне үткәрү безгә бик кирәк. Чөнки кече яшьтән үк барыбыз да юл йөрү кагыйдәләрен бик яхшы белергә тиешбез. Мин бу конкурста 3нче ел катнашам. ПДД буенча 1нче урын теге ел алганым бар. Мин бу конкурста 1нче тапкыр катнашам һәм медицина сорауларын яклап килдек. Хәзер менә әйтеп киткән нәрсә инде традициягә кереп бара. Балалар бик теләп катнаша, әзерләнәләр. Любой вакыт сорасаң да инде җавап бирәләр, юл йөрү кагыйдәләрен үтиләр инде. Айгит бригада чыгышлары арасында Мөслим урта мәктәбе Рушруган һәм лицей командалары җиңүче булды. Нәтиҗәдә Имин Көпчәк конкурсы җиңүчеләре дип 1нче урында Мөслим урта мәктәбе, 2нче урында лицей, 3нче урында Мөслим гимназиясе укучылары табылды. Бәйге төгәлләнгәч укучыларны Мөслимнең Гүзәл кафесында ашату да оештырылды. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Мөслим Каршал, эстрадабызның артисты Рамил Закиров үзенең дәртле концерты белән сүздә кунакта. Заманча музыка, халкыбызның моңы, булар барысы да булачак. 19 апрель РДК. Килсәң, дәртләнеп китәрсең. Бай тарихлы, заманча бизәлешле ялкын журналы. Һәрберебезнең балачагы аның белән бәйле. Журнал белән балаларыбызны да дуслаштырыйк. Ялкын киләчәкне яктырта. Почта бүлекчәләрендә яки сайттагы сылтамаша язылырга мөмкин. 12+. Как защитный шлем спасает голову человека. Возьмем простое яйцо и бросим его. Оно разбилось. Возьмем точную, но только маленькую копию защитного шлема. И еще одно яйцо. Положим яйцо в шлем и затянем его. И бросим. Как видите, яйцо не разбилось. Уважаемые водители велосипедов, мопедов, скутеров, мотоциклов, надевайте шлем, защищайте свою голову. Она у нас одна. Мы могли бы долго рассказывать о своей истории. Как построили современный нефтеперерабатывающий завод. Как создали, пожалуй, лучшее дизельное топливо Танека. Исключительное по своему качеству и чистоте, благодаря передовым технологиям производства. Но сейчас на разговоры нет времени. Ведь вы уже приехали, и мы не можем заставлять вас ждать. АЗС Татнефть. Просто вы здесь главный. Кояш нуры бие төші кымбыртыгы, шикләр белми юк бар киртәләрне, ул бәхетле, чөнки ул ирекле, шулай шиксез узар дидем иртәләрем, шулай балкып кичә генә. Бүген менә кум йотучы мискин нукта, ул бәхәсез, тормышыңны аңа бирмә. Мин булдыра алмадым, ә син тукта. За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легкие в обращении. Крепятся с помощью саморезов. Не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный.